Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда язгы каникуллар экологик сменада уза. Әлмәттә халык шагыйре Габдулла Тукай сыны яңартылды. Калабызның иң нәтиҗәле көрәшчеләрен зурладылар. 2023 ел Россия Федерациясы президенты указы белән педагог һәм остаз елы дип игълан ителгән. Шул исәптән Әлмәт мәгариф учреждениеләре Бөгелмә районы мәктәпләре директорларын кунак итте. Алар квалификацияләрен күтәрү һәм тәҗрибә уртаклашу өчен 25-нче мәктәп һәм 4-нче мәктәпләрдә стажировка узды. Директорлар тренингларда һәм мастер-классларда катнаштылар. Уку процессының нечкәлекләре белән уртаклашып, үзара төп проблемалар турында фикер алыштылар. Цель нашей встречи – это повышение квалификации директоров, обмен опытом. С нашей стороны подготовлена очень разнообразная интересная программа в форме тренингов, выступлений, мастер-классов, открытых уроков. Язгы каникуллар вакытында Татнефть компаниясының социаль объекты булып саналган Березка ял лагерында экологик смена оештырылды. Бер атна дәвамында балалар үзләренең ялларын күңелле дә, файдалы да итеп уздырдылар. Эколагер нинди максат белән оештырылган? Балалар бирдә нинди проектлар якладылар? Ознакайдан Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Әлеге сменада республиканың төрле төбәкләреннән җыйналган 171 бала ял итә. Аларның күбесе лагерга нинди дә булса уңышлар өчен килгән. Кемдер олимпиадаларда җиңү яулаган, кемдер экологик проектлар яклаган, кемдер укуда алдынгы. Мин бу лагерда беренче тапкыр. Миңа әни бер көнне язды. Менә кызым шундый лагерь, Березка дигән лагерь, экология белән связанный диде һәм мин бик нык кызыксындым. Без бу лагерьда икенче тапкыр. Монда тагын киләчәктә киләбез дип уйлыйбыз. Безгә бик нык ошады. Мондагы мероприятиялар, бөтен нәрсә безгә бик нык ошый. Экологик проектларны яклау чарасында балаларны Татнефть компаниясының яшьләр сәясәте корпоратив мәдәниятын үстерү бүлеге начальнигы Евгений Гаврилов сәламләде. У нас идет прямо такое вот хорошее, вот позитивное тепло. Я вообще на все 100% уверен, что у вас немножко все поменялось, и экологическое мышление. Күтәренке кәеф, көчле активлык монда барысында күрергә була. Бүген экологиядә ял итүчеләр 6 тема буенча командалар, проект темаларын яклыйлар. Һәр отряд үз эшен экспериментлар, тикшеренүләр, фикер алышулар, нәтиҗә чыгарулар форматында яклады. В прошлом уроке мы учились делать урну из пластиковых бутылок. А сегодня мы будем учиться тому, как правильно можно собирать макулатуру и как ее сдавать. Әлеге экологик смена Татнефть компаниясе тарафыннан оештырыла. Монда тәрбияләнүче балаларның чыгышы, аларның фикерләү дәрәҗәсе, осталыклары күпләрне сокландыра. За неделю у нас уходит примерно 4 килограмма мусора. За месяц в итоге 16. И за год мы, получается, выбрасываем около 180 килограммов. Балалар пластикны эшкәртү мөһим булуы турында сөйлиләр. Ресурсны күзәтеп торырга һәм сакларга кирәклеген аңлыйлар. Алар глобаль мәсьәләләр турында уйлана. Эколагерда алган бу белемнәрне балалар тормышта кулланачаклар һәм аның әһәмияте турында башкаларга да сөйләячәкләр. Бу лагерь иң әйбәт лагерь. Мин икенче сменада инде бу лагерьда 1 елны 2 сменада булдым. Һәм бу лагерьнең иң әйбәт столовыйларыннан берсе бу. Бу лагерьда миңа бик ошады. Монда бик кызык. Бик тәмле ашаталар. Без бүген проект защищать иттек. Без бумажный стаканчик турында сөйләгән идек. Бу бик мөһим тема. Без мероприятияларда бик актив катнаштык. Миңа монда бик ошый. Мондый профильле сменалар алга таба да даими үткәрелеп торачак. Алар балаларга дуслар табарга, фикердәшләр компаниясында үсәргә һәм рәхәтләнеп шөгыльләнергә ярдәм итә. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда Ленин урамы 32-нче йорт адресы буенча урнашкан Габдулла Тукай сынын яңарттылар. Әлмәтлеләр үз иткән һәйкәлне реставрацияләүдә Санкт-Петербурглы скульптор, сынның авторы Павел Игнатьев та катнашты. Профессиональ реставратор белән без дә аралашып кайттык. 2018 елда Татнефть компаниясы инициативасы белән сказки о золотых яблоках
Public Art программасы кысаларында колабызда в этом удивительном лесу бу коп-кара урманда исемле Габдулла Тукай сыны барлыкка килгән иде. Композиция велосипедта утырышы татар халкының милли шагыйрен һәм аның иҗаты җимеше булган мифологик герой Шүрәлене тасвирлый. Вы знаете, что несколько лет был вообще Шурале похищен, да, его вернули мы, когда я привозил его в 2019 году, но все равно дальнейшие какие-то небольшие разрушения происходили. Я считаю, что вследствие большой народной любви. Вот. И постепенно там некоторые детали исчезли, например, звездочка велосипедная, которая вот новая привезена и сделана более, я думаю, усиленная. Бүген композиция каркасы ныгытылган, буяу яңартылган. Были проведены опять новые сварочные работы, детали рядом с Шурале тоже, рядом с багажником. Потом были зачищены всякие загрязнения, которые возникают все равно на металле. Был бы это и черный металл, или это цветной металл, все равно возникает и естественная, называется, патина. Габдулла Тукай һәйкәле озак еллар Әлмәт халкын һәм кунакларын сөендерер дип ышанасы килә. Гадәттә һәйкәлләр янында мәгълүмати такталар урнаштырыла. Ә инде Габдулла Тукай сынына килгәндә аның янында шундый люк урнашкан. Биредә скульптураның исеме, аның авторы күрсәтелгән. Габдулла Тукайның в этом удивительном лесу бу кап-кара урманда сыны яңартылуга колабыз экскурсоводлары да сөенә. Әлеге скульптура ябык булган вакытта безгә кызганычка каршы үзебезнең маршрутларны үзгәртергә туры килә иде. Һәм скульптура янында булган башка муралларны да күрсәтә алмыйдыр идек. Хәзер менә скульптураны үзгәрткәч, яңарткач, инде яңадан үзебезнең яраткан маршрутыбызга кире әйләнеп кайтабыз. Һәм 2018 елда ачылыш тантанасы булган иде. Әгәр дә безнең шәһәрлеләр скульптураның ул вакытта нинди булуын күрәселәр килсә, шундый яңа хәлен күрәселәр килсә, рәхим итеп хәзер күрә алалар. Аналитиклар винил пластинкаларга ихтыяж артуын теркәгәннәр. Былтыр аларның сатулары 51%-ка арткан. Белгечләр моны физик музыка йөртүчеләргә мода кайту һәм интерьерны бизәү өчен пластинкалар куллану белән бәйлиләр. Кайберәүләр винилга кызыксынуына күрсәтә, башкалар өчен ул инде тормышның бер өлеше булып киткән. Әлмәт егете Шамил Тимиров винил пластинкалар җыя. Коллекционерның аналог тавышны ни өчен кадерләгәнен, пластинкаларны каян алып һәм бүгенге көндә күпмедән табып буласын Ләйсән Галиева белешеп кайтты. Винил пластинкалары вакыт сынауларын уңышлы узып үзенең мәңгелек актуальлеген исбатлады. Елдан-ел мондай раритет тавыш мәгълүмат чарасы популярлаша гына бара. Коллекцияләүнең этәргече булып пандемия вакыты иде ди Шамил. Ул вакытта егет грамм пластинкалар турында мәгълүмат эзләп интернет сайтларын өйрәнгән. Минем коллекциядә 200-дән артык пластинкаларым бар һәм алар арасында татар пластинкалары да бар. Кайберләрен мин үзем табам, кайберләрен миңа бүләк итәләр һәм иң якын миңа иң кадерле пластинкалар ул Ринат Ибрагимовның пластинкалары. Пластинкаларны нибары 3 ел элек кенә җыя башласа да, беренчеләре, алар 50-гә якын, әби-бабаларыннан булган. Мәктәптәге музыка дәресләрендә дә пластинкалар куеп тыңлата иделәр дип исенә төшерә егет. Меломанның коллекциясендә фин татарлары башкарма ансамбленең аудио язмалары, пикчер дисклар һәм төсле грамм пластинкалар да бар. Пластинкалар күп төрле форматлы була. Менә минем кулымда 7 дюймлы пластинка. Менә бусы инде 10 дюйм. Ә хәзерге вакытта менә шундый пластинкаларны безнең заводлар чыгара. Пластинкаларны төрле бәядән алырга мөмкин. Торышына, чыгарылу елына, тиражына һәм башкаручыга бәйле. Тавышы аны уйнатылуыннан тора. Проигрывательне сайлау гына аз. Элеккеге аппараты иске булу сәбәпле тавышы да дөрес булмаган. Өнә дә һәрвакыт тайпылып торган. Шуңа да Мәскәүдән 1991 елда Эстониядә җитештерелгән Ария 5303 электрофонын таба меломан. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Кичә кич Акбүре Әлмәт көрәш федерациясендә иң көчле егетләрне, республика батырларын, ил чемпионнарын, дөнья чемпионатларында откан егетләрне зурладылар. Нәтиҗәле көрәшчеләр белән без дә аралашып кайттык. Көрәшче егетләрне уңышлары белән тренерлары, иганәчеләре тәбрикләде. Тырышлыгына күрә һәр спортчы бүләк һәм үгет-насихат алды. Бу безнең еллык
итог ясау инде бу шушы көрәшчеләрне котлап китү. Безнең ел буена менә бер яшьләр белән алсак, яшьләр зурлар арасында 10 ярыш җыйладыр. Шу 10 ярышның итогы булып, Әлмәт 40 район арасында республика Татарстанда беренче урын алды. Монда рәхмәт әйтәсе килә инде Татнефть Хәрия фондына, тренерларга, федерациябызның Әлмәт федерациясе, көрәш федерациясенә барысына рәхмәт әйтәсе килә. Көрәш буенча Татарстан, Россия һәм дөнья чемпионы, атказанган спорт остасы тренер булган Руслан Нургалиев җитәкчелегендә шөгыльләнүче Рубин Раджабов һәм Румил Симкичев узган елда дөнья чемпионнары була. 10 ел шөгыльләнәм уже. 5 тапкыр Татарстан чемпионы, 4 тапкыр Россия чемпионы и 1 тапкыр дөнья чемпионы булдым. Мине бер дустым алып килде, күршем дисәң дә була инде. Минем бабайым да көрәшче иде менә. Каннан да бар инде менә канда. Быел июньдә булачак дөнья чемпионатында 2 Әлмәт егете катнашачак. Берсе Тайсуганнан Румил Симкичев, икенче көрәшче Кәләйдән Чингиз Агаларов. Егетләрнең икесе дә Стәрлетамакта физик культура көллиятендә белем ала. Борьбой уже занимаюсь 8-й год, получается. Какие достижения, самые яркие победы? Достижения: в 22 году выиграл первенство Татарии, первенство России. На Кубке президента стал вторым. В этом году выиграл Татарию, чемпионат России. И вот готовимся к миру. Кичә калабызда укучылар арасында судны модельләштерү буенча Бөтен Россия фәнни-техник олимпиада һәм федераль округлар Европа зонасының ачык беренчелеге тәмамланды. Соңгы көндә турнирда катнашучылар инде фигуралы түгел, ә тиз йөрешле судналарын йөздерде. Һәр судны модельләштерү буенча Бөтен Россия фәнни-техник олимпиада һәм федераль округлар Европа зонасының ачык беренчелегендә катнашучы Россиянең сәләтле балалары исемлегенә кертелде. Киров өлкәсе беренче урынны яулады. Мактаулы икенче урында Татарстанның җыелма командасы. Бронза призерлар Пермь өлкәсе. Әлмәтле Тимур Султанов беренче һәм икенче урынны ала, ә Максим Чебурахтин 2-3 урын иясе була. В судомодельном спорте я 7 лет уже, вот с 3 класса я как начал ходить, так каждый год хожу, собираю новые модели. К этим соревнованиям мы очень тщательно подготавливались, и модели полностью практически были пересобраны. Все было смазано, все было сделано и показали хорошие результаты на этих соревнованиях. Бөек җиңү көне алдыннан Луч Әлмәт телекомпаниясе үз иленең иреклеге өчен көрәштә җиңү яулаган халык батырлыгына хөрмәт йөзеннән быел месяц май сугыш еллары җырлары бәйгесен уздыра. Теләге булган һәркем төркем җыеп, дуэтта яки коллективта җырлый ала. Катнашучылар һөнәри җырчылар булмаска һәм 7 яшьтән өлкән булырга тиеш. Гаризалар 10 апрельгә кадәр 32 87 78 8 919 622 01 82 телефоннары буенча кабул ителә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.